Татарстанда Созвездие Йылдызлык фестивалінің зона этаплары башланды. Әлмәтте 22-ші телевизион яшьләр фестивалінің бірінші этабы гала концерт белән тамамланды. Конкурс ничек узды, җиңүчеләрне киләчәктә нәрсә көтә? Булар хакында киләсе язмада. Про меня вы не забывайте, на концерты почаще приглашайте. 300-ге якын концерт номері һәрберсенең үз тарихы, аларны зур сәхнәдә яшь талантлар башкара. Созвездие Йылдызлык фестиваленә республиканың 6 районыннан 1000-нән артык катнашучы килде. Аларның максаты бер: сәләтләрен күрсәтү, финалга узарга тырышу. Эта сцена, она стала не просто главной площадкой. Безнең сәхнә көньяк-көнчыгышта фестивальнең төп мәйданчыгына түгел, ә безнең якның барлык талантлы яшьләрен үзенә берләштерде. Катнашучылар 5-тән алып 21 яшькә кадәр вокал, ансамбльләр, хореография, конференция, җырда иң яхшы музыка, җыр тексты, видеоклип номинацияларында чыгыш ясыйлар. Барлык зона сайлап алу турлары фестивальнең рәсми сайтында трансляцияләнә. Шуңа күрә тамашачылар залдан гына түгел, онлайн форматта да карый ала. Огромная радость, огромное счастье. Уже 22-й год. Бик зур шатлык, зур бәхет бит бу. 22 ел инде Татарстанда балалар үзләренең сәләтләрен күрсәтәләр, фестивальдә кызыксынып катнашалар. Сайлап алу турлары Татарстан районнарында Казанда уза. 9 апрельдә финалистлар Казанның Уникс мәдәни күңел ачу комплексында, 22 апрельдә Созвездие Йылдызлык арт резиденциясендә узачак финалда катнаша. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.